Моңарчы югалганнарда. Мин әтием белән таныштым. Яхшы, әйеме? Ә ул бөйрөмне урлау өчен мине яратам дип кыланды. Мин үткән төнне сине күзәттем. Бу синең атаң йортымы? Миңа анда бүтән бармыйм дип сүз бир. Яхшы. Син алданган беренче кеше дип уйлыйсыңмы? Сиңа әти, ә миңа бөйрә кирәк иде. Хелен, Син сайларга тиеш. Я ул, я мин. минем исемем Генри Гейл. Мин Миннесотадан. Шарыңа таба картаны төзи аласыңмы? Без анда барып, аны табарбыз. Әгәр мин ялгышсам, мине үтерәләрме? Ул кайда икәнен беләсеңме, юкмы? Мин анда хатынымны җирләргә кайттым. Бу аның шарына карта. Бу ким дигәндә бер көнлек юл. Шуңа барырга вакыт. Ул монда диде. Без ышанырга тиеш. Әлбәттә, мин аларның берсе булсам, сез дошман дип санаган кешеләрнең. Шар булмас иде. Шуңа мин картаны бик олак урынга ясар идем. Дусларыгыз анда барып җиткәч, кешеләрем аларны көтеп торыр иде. Мин аларның берсе булмау яхшы, әйеме? Димәк, моның өчен нәрсә эшләдем? Нәрсә? Егет кызны пикникка булай гына чакыра алмыймы? Егет, Әйе шул. Егет, без кая барабыз? әйтмим. Шуңа сорама. Булыша аламмы? Некрологларны укы. Кахва эш. Ә мин хәл итәрмен. Нигә сиңа некрологлар ошамый? Бу гәҗитнең иң кызык өлеше. Үлгәннәр турында. Я яхшы, я бер нәрсәдә. Юмор өлеше гәҗитнең иң кызык өлеше дип уйладым. Джон. Атаңның исеме ничек әле? Нәрсәгә? Ул Энтони. Энтони Купермы? Әйе, шулай. Ул үлгән. Тагын берне яса. Синең шарга картаны. Мин шаярттым гына. Анда шарымнан кала бер нәрсә дә юк. Мин шыгырымнан чыктым. Бу ахмаклык иде. Гафу итегез. Бары бер соң инде. Ул күптән китте, Джек. Әйткән сүз аткан ук. Нәкъ шулай. Аны шыланга яп. Нигә ул синең белән шулай сөйләшә? Көт әле, мин... Авызыңны яп. Джон. Гафу ит. Джон. Бәлки ул ялгышкандыр. Кыяның икенче ягын эзләргә кирәк. Без 3 сәгать эзләдек. Шар юк. Чарли, Алайса нигә дип ул картаны ясаган? син шарны табабызмы, юкмы? Аны якларга сүз бирдең. Син аңа качар өчен уйларга тагын 2 көн бирдең. Булды, җитте. Чарли. Монда. Сәйет. Сәйет. Ул аны җирләдем диде, әйеме? Хатынын.